Азнакай киемнәре җәмгыяте район икътисадының нигезен тәшкил итүче эре предприятиеләрнең берсе. Биредә бүген 200-дән артык кеше хезмәт куя. 9 июнь көнне Азнакай киемнәре җәмгыяте коллективы үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен, җиңел сәнәгать хезмәткәрләре көнен билгеләп үтте. Әлеге уңайдан коллектив белән район башлыгы Марсель Шайдуллин да очрашты. Үзара аралашу барышында ул нефтчеләр һәм башка тармак эшчеләре өчен махсус киемнәр тегүчеләрне бәйрәм белән котлап, тынкысыз хезмәтләре өчен барысына да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Большая, серьезная армия из самых красивых женщин нашего города, нашего района. Поэтому мы гордимся вами. Спасибо вам большое. И на празднике всегда вы помогаете, участвуете. Бәйрәм уңаеннан производство алдынгыларына рәхмәт хатлары, акчалы бүләкләр тапшырылды. Спасибо большое, с праздником. Поздравляем, спасибо большое. Да, молодцы.